Тапшыруыбызның алдагы котлау хаты Урта Терешка авылында гомер кичерүче Юнусовлар гаиләсе Шәүкәт Адылша улы һәм Фирүзә Ибраһим кызына юллана. Бүген әлеге күркле пар үзләренең 45 ел бергә гомер иткән сапфир туйларын каршылыйлар. Шушы гомер тантаналары белән ихластан аларны балалары Әлфия, Зөлфия, Наил, киявләре Сагит, Евгений, киленнәре Наилә, аныклары Илдар, Ильяс, Камилә һәм Самира котлыйлар. Котлауларга күчер алдыннан без үзебезнең горурлыгыбыз булган Газиз әтиәниебез хакында берничә сүз сөйләп китәр идек. Авылда, хәтта районда да аларны белмәгән кешеләре юктыр. Әлеге хөрмәт ителгән гаилә әгъзалары кадерле әтиебез мәктәпне тәмамлап, Ульяновск авыл хуҗалыгы институтында югары белем ала. Һәм озак еллар Рассвет колхозында баш зоотехник булып хезмәт итә. Әниебез Фирүзә Ибрагимовна шулай ук белемгә омтылган укымышлы кеше булып чыга. Мәктәптән соң Ульяновск дәүләт педагогия университетының филология факультетын тәмамлый һәм бар гомерен балалар укытырга, тәрбияләүгә багышлап Урта Терешка авыл урта мәктәбендә рус теле һәм әдәбияты укытучысы, директоры урынбасары булып хезмәт итә. Намуслы хезмәте өчен педагогик хезмәт ветераны, халык мәгарифе отличнигы исеменә лаек була. Бүгенге көндә ул лаеклы ялда. Ләкин авыл яшәешенең иҗтимагый тормышында актив эш алып бара. 45 ел татулыкта, мәхәббәттә яшәп, алар безне 3 балаларын тәрбияләп үстерделәр. Алма алмагачтан ерак төшми дигәндәй, без дә бу тормышта үз урыныбызны таба алдык. Кышлар сыман төрле якка таралсак та, без барыбыз да еш кына туган өебездә җыелышып, әти-әниебезнең мәхәббәтен, назларын татып яшибез. Кадерле әти-әниебез, сезне чын күңелебездән сапфир туйыгыз белән котлыйбыз. Шушы еллар дәвамында сез безгә тугрылык, дуслык, бер-берегезне аңлап, хөрмәт итешеп яшәвегез белән үрнәк булып торасыз. Янәшәбездә сезнең кебек әти-әниебез булу белән без чын-чынлап бәхетле. Киләчәктә дә тормышны ихлас яратып, бер-берегез йөрәгенә яшәү дәрте эстәп, матур гомер кичерегез. Шатлык куанычларны бергә уртаклашып, пар канат булып озак яшәсәгез иде. Бүгенге матур тормышыбыз өчен зур рәхмәт сезгә. Җан рәхәте бирсен сезгә Ходай, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын әле озак еллар бергә сөенеп яшәргә. Безнең күңелләрне куандырып, парлы булып, матур торыгыз. Якты маягыбыз булып балкып, җылы кояшыбыз булыгыз. Тәрәзәләрдә утлар балкып янсын, гөрләп торсын иде нигезебез. Сагынып көтсен иде безне Газиз әти, өзелеп көтсен Газиз әниебез. Хөрмәтле Шәүкәт Адылшевич һәм Фирүзә Ибраһимовна, сапфир туйыгыз мөбарәк булсын. Бала оныкларыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Isingdami jonim sening bilan Tavgi qabat uchrashuvlar Shul maldan so'ng bizning g'oshiq jonlar G'umrlik birga qavuşdilar Tınıp gümür yolun Ütəbiz biz gümürgə Minim g'oşiq ko'zlar senin ko'zda Senin ko'zlar minim ko'zlarda Qo'lga qo'l tutınıp gümür yolun Ütəbiz biz gümürgə Minim g'oşiq ko'zlar senin ko'zda Senin ko'zlar minim ko'zlarda Yıllar uza biz sening bilan Şuluq ko'rkam şuluq g'oshiqlar To'g'ri bo'lgan bizning muhabbatiga Boshqa alam har
яшәп шаһитлар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Мәхәббәтнең җимешләре булып, иминсә газиз балалар. Тырышканда барсын Ходай бирә. Иң генә торсын дөньялар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә.